Мин бүген өчпочмак пешерергә булдым әле. Әнинең рецепты, менә бу рецепты бик тәмле чыга. Ул инде аны Инстаграмга куйгандыр. Әллә ничә тапкыр? Куйдым. Куйдың. Шуңа күрә карый аласыз. Менә шундый бик тәмле. Маен күп сала безнең әни. Ләкин шулай да ул майлы булмый. Аны ул менә кетертәп кенә тора. Май салсаң. Әйе, күп май салсаң дип әйтәм. Үземчә бөклим, карагыз әле әни ничек пешерде безне. Үземчә бөклим инде мин әни. Әйдә, әйдә. Син ничисең? Мин әле беренче тапкыр пешерәм менә болай. Менә син дә матур. Рәхмәт. Так. Каникулда хәзер көн саен тәмле әйберләр пешерәсең безгә. Пешерәм. Тагын нәрсә пешерәсең? Эх, жыртылды әз генә. Әй, ярар инде. Чеметеп кенә куй. Чеметеп булмый аны. Ничек? Белмим. Син ничек яшисең аны миңа өйрәт әле. Малайлар эше түгел ул. Кызлар эше, Гомәр. Бар үз эшләреңне эшлә әле. Миңа комачаулама.